Исәнмесез, исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз! Аулак өебезгә хуш киләсез! Сәламнәр барыгызга да, Татарстан Яңа гасыр каналында Аулак өй тапшыруы. Ниһаять, минем хыялым тормышка ашты, Зөлфәт. Аулак өй тапшыруында Чувашия Республикасының бөтен дөньяга танылган Урмай авылыннан Мишәр халык эстрада ансамбле. Бүген бездә кунакта һәм әлеге ансамбльнең җитәкчесе, яшь буынга милли мәдәниятне, борынгы сәнгатебезне җан өреп торучы Фәрит Гыйбатдинов. Ура! Алкышлар, дуслар! Исәнмесез! Кәефләрегез ничек? Әссәламегаләйкем, хөрмәтле телевизор караучылар. Кәефләр бүген бик шәп. Без ниһаять килеп җиттек сезгә аулак өйгә. Нәрсәләр алып килдегез? Сез менә аутентик фольклор, җирле фольклорны алып киләбез дип әйттегез миңа. Нәрсә ул? Аутентик фольклор инде ул. Менә төп-төгәл Урмай авылындагы безнең борынгыдан әби-бабаларыбыз бии торган, борынгыдан җырлый торган, борынгыдан уйнап үскән уеннарны алып килдек Казаныбызга. Ой, димәк, бүген бездә күңелле булачак, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Шулай итеп, аулак өебезгә рәхим итегез! Аулак өйгә кил яме! Ни хәлләр? Хәлләрегез ничек? Аллага шөкер! Яхшы! Әйдәгез әле бер Айзарны уйнап алыйк әле. Әйдә, чыгыгыз! Чыгыгыз! Айзар гөлзәем дә, Айзар гөлзәем, Айзар гөлзәем дә, Айзар гөлзәем. Җыр башлап җибәрәм, дуслар, күтәреп җибәрегез. Авыр сүзләр ишетсәгез, үткәреп җибәрегез. Авыр сүзләр ишетсәгез, үткәреп җибәрегез. Гөлләр белән тиң күргән, гөлләр белән тиң күргәнгә җырларда җырлап бирәм. Аллар булганда гына, гөлләр булганда гына, күтәрелә күңелләрем сезләр булганда гына. Аллар булганда гына, гөлләр булганда гына, күтәрелә күңелләрем сезләр булганда гына. Әллә бер искечә биеп алыйкмы, кызлар? Ярый, ярый. Кемне биетик соң? Оста биюче кем әле безнең? Гөлсирәттәйне биетәбез. Ай, молодец! Ай, молодец! Арт Мәдхия мөселман җырлар фестивале, Урмай моңы, Урмай Зәлидә фестивале. Бу фестивальләрне белмәгән кеше юктыр мөгаен. Моның э, бу фестивальләрнең э, оештыручысы Фәрит абый Гыйбатдинов. Фәрит абый, алкышлар сезгә. Чөнки бу фестивальләрне чыннан да дөньяда белмәгән кеше юк. Ничек оештырдыгыз менә бу фестивальне? Фестивальләрне сөйләп китегезче. Э, бәлки шушы Урмай суы, Урмай һавасы шушы фестивальләрне оештырырга мине этәргәндер. Алар бит инде бер елда булмаган. Мин 34 ел шушы сәнгать өлкәсендә эшлим. Шушы 34 елның 25-е Урмай моңы белән үтте, 7-се инде аның Арт Мәдхия белән үтте. Ә менә ике тапкыр бөтен төрки дөньясында танырлык итеп Урмай Зәлидә фестивале үтте. Билгеле, моның иң этәргече Урмайда яшәүче халкыбыз, аларның шундый җыр-моңны сөюе һәм аларның шундый игътибарлы булуы, менә иң кечесе шушы, шушы. Сез менә балаларны, Урмайда яшәүче кечкенә балаларны да ничектер иҗатка тартасыз, әйеме? Ничек менә булдырасыз? Ничек кызыксыну уятасыз кечкенә балаларда? Яисә инде алар үзләре инде теге туганнан бишектән үк җырлый башлыйлармы? Аның бит иң кыйммәтлесе шушы, менә монда күрәсез, безнең олы апаларыбыз, аларга инде 70-тән артык, 70, 75, алар саклап килгәннәр безнең мирасыбызны, элекке биюләребез, җырларыбызны. Әгәр инде, әгәр шушы апалар, абыйлар үзе килгән шул мирасны яшьләргә, балаларга чакырмас, бирмәсәләр, димәк, аның киләчәге юк дигән шикелле. Билгеле, менә шушындый коллективлар арасында, фестивальләрдә балалар, урта яшьләрдә яшүсмерләр, олылар бергә булганда гына аның шушы татарның мохите, аның сәнгате, аның шушы аутентик фольклоры, бүгенгесе киләчәге булачак. Шуңа күрә мин һәр вакытны булганда теге рәхәтләнеп бала чаганы да, олы яшьләрне дә җәлеп итәргә тырышам. Шул олылар, кечеләр булганда, аның уртасында билгеле инде урта яшьләрдәгеләр һәм яшүсмерләр. Шул вакытта гына булганда гына ул бөтенесе тигез була, матур була. Менә билгеле, бүгенгесе көндә, бүгенге безнең шушы Мишәр ансамбльдә дә 5 яшеннән алып 80 яшенә элек халкы Урмайда яшәүче халык яше йөзләгән кеше шушы ансамбльгә йөри. Бүген инде шушы ансамбльнең да йөрүче балаларның кайчандыр әтиләре йөргән, кайчандыр аның әбиләре йөргән, бабалары йөргән. Менә шундый Урмайдагы теге һәр икенчесе, өченчесе, өченчесе шушы Мишәр ансамбле аша үтә. Миңа калса, Урмай һавасы ничектер тәэсир итә, әйеме, иҗат белән шөгыльләнергә? Әйе, менә шушы ансамбльнең исеме ни өчен Мишәр? Ну, ни өчен Мишәр? Зөфәр, аны беләсезме ничек? Ул теге, менә хәзер безнең шушы ансамбльгә 27 ел, менә 27 ел элек шушы теге ансамбльнең исеме ничек дигәсән, Мишәр дигәчтән шундый кешеләр калтырап китә, кит әле, нинди шундый исем булмас инде дияләр иде. Ә бүгенгесе көндә теге Мишәр ансамбленә уже халык уже тәм табып әйтәләр. Мишәр бит инде ул билгеле, да, аны теге һәр мишәр үзен теге каймак итеп хис итә. Ә нигә инде шундый матур исемне булмаска тиеш? Безнең аның репертуарында да шушы җирле мишәрләрнең җырлары, биюләре. Димәк, ул аның җисеме исеменә туры килә. Шуңа күрә сез тоттыгыз да Мишәр дигән исем куштыгыз. Кыска гына. Кыска, истә кала. Аңлаешлы, истә кала. Кемдер шундый уйлана, кемдер горурлана, кемдер теге әллә инде хисләргә бирелә. Кемдер курка. Кемдер куркып та китә инде. Кемдер соклана. Хәзер куркучы кеше юк, хәзер соклана. Һәр Казан татары да инде әбисеннәнме, бабасыннан мин, миндә дә мишәр каны бар дип рәхәтләнеп бетәләр. Сокланмыйча мөмкин дә түгел, Фәрит абый. Ә менә Урмай э, авылында ничә кеше яши? Урмай авылында бүгенге көндә 3200 кеше яши. Алар бөтенесе дә татармы? Барсы да мишәрләр. Барсы мишәрләр. Авылыбызда өч мәчет, э, мәктәбебездә 400 гә якын бала укый. Э, бернинди оптимизация дигән нәрсә дә юк. Аннан соң иң әйбәте авылда Бер телле халык, төрле халык яши. Барсы да татар телендә, э, мишәр диалектында гына сөйләшә. Бернинди урыс теле дә юк, чуваш теле дә юк. Рәхәтләнеп теге менә бала тууга анадан беренче теле аның шул мишәрчә, шулай ул э, гомумән шул бер телле генә. Без шуңа шундый шатланып яшибез. Ә бәлки аны шушы җирле халык урмайлар аның кыйммәтен дә белмидер. Э, шулай булырга тиеш тә дип уйлыдыр. Менә әзерәк читкә киткәчтән, Казанга килгәчтән дә ул әзерәк үзгәреп кайта. Казанда, Казанда әзерәк татарларны боза. Без аларга шундый первосортный, высший сорт итеп татарларны җибәрәбез. Монда теге глобализация шаукымына кереп инде университетларда, ниләрдә әзерәк урысчарак булып китә аларның тормышлары. Берничә тәвам шәһәр шәһәр инде. Шәһәр шәһәр. Әллә берәр уен да уйнап алыйкмы? Нинди уен уйныйбыз? Кызлар, егетләр, бүген мин кирәк булыр диеп, атайның прәшкәсен урлап чыктым. Әйдәгез, прәшкә уены уйныйбыз. Уйныйбыз. Мисәет белән сөйләүче бер, ике, өч. Алдым чыбык, киттем чыгып. Барып кердем Мисәетләргә. Мисәетләрнең ишек төпләрендә алмагач, Мисәете сандугач. Кайсыгызны сайлап аласы кирәк? Тагы кайсыгызны сайлап алыйм әле, берегезне. Сайлап алыйк әле. Фәрзәнә белән сөйләүче Зәки Берикет. Сөйләмәгән. Күрдек бит. Сөйләмәгән. Күрдек бит. Сөйләгән, сөйләгән, ярар. Нәршлибез? Җаза бирәбез. Давай. Эч. Нәршлибез, Зәкине? Яза бирәбез. Җырлатабыз, бик матур җырлый, җырласын, җырласын, бик матур җырлый. Agilelinin parakutu bizden yıraktadır.